Kızım нәрсе көңілсізденіп отырасың әлі мұнда? Опа, yok шөнки. Yok шол гіл опаң гіл сенің білән бола алмайды ол. Сәлем! Эфирда әти һәм мин тапшыру. Һәм бүгін біз икәү генә Зифа белән әти генә. Апа әлегә авырып китү сәбәпле ул безнең белән түгел. Ләкин тизрәк сауыгып, тизрәк терелеп, безнең янга килеп җитүен телибез. Шулаймы? Сез дә теләп торыгыз. Бергәләшеп теләп турсак, барысы да әйбәт булыр. Курыкмагыз, куркыныч бернинди дә әйбер юк. Кызым, без бит инде гадәттә тапшыруда уеннар уйныйбыз, шулай бит? Яисә нәрсәдер ясыйбыз. Әйдә без синең белән бүген бер уенчык ясыйбыз. Ул яңа ел уенчыгы. Бәлки килеп чыгар, бәлки юк, ләкин без синең белән тырышып карарга тиеш. Сез бит инде пластилин әвәләргә яратасыз. Шулаймы? Пластилиннан без нинди хайван ясый алырбыз икән? Белмим. Нә мәсәлән? Нинди уй фикерләрең бар? Нәрсә? Нәрсә ясап була? Нинди берәр, беләсеңме, менә шушындыйрак зурлыкта берәр хайван ясарга кирәк. Аждаханы ясый алырбызмы икән? Белмим. Аждаха. Авыррак булыр инде улаймы? Куян, аю. Бәлки аю. Бәлки Карбабай. Карбабай авыр бугай. Карбабай 3 түгәрәк. Әйдә Карбабай. Әйдә. Безнең бу җитәр микән? Әйдә, хәзер 3 өлешкә бүләргә кирәк. Хәзер 3 өлешкә. Берсе аның бәләкәйрәк. Бәләкәй. Башы бит инде шулай бит. Икенчесе зуррак. Üçüncüsü амандай. Әйдә, син әвәлә, мин иң аскы өлешен әвәли торам. Карбабай нәрсә инде ул? Анда 3 түгәрәк. Аннары 3 тимә. 3 тимә. 3 тимә. Аннары күз, 2 күз. 1 баран һәм булды. Башына беренче. Башына бер нәрсә киертсәк булаймы? Шилек киертеп куялар инде гадәттә. Сары шилек киертәбезме? Яшел. Яшел сары. Минем аскы өлеше булды бугай. Монсы безнең монда куяла торган. Урта өлеше. Хәзер. Монда ярыя әвәләргә. Әвәлә. Алай җайлырак мәллә? Юк, булды минем. Не, башы. Куллар ясамыйбызмы? Әйдә. Ак. Куллар безнең ак төс юк. Без кулларны бит хәзер башка төс белән, кара белән. Әйдә бер инде икенче төс, матур, зәңгәр. Хәзер без моннан әгәр дә тартып алсак, без инде монда матур итеп ясалган. Шул. Матур булмаяннары. Без бит матурлык өчен дә. Әйдә инде бер инде. Юк, хәзер төсле. Безнең ярак кулсыз булсын. Хәзер безнең бар су. Һәм менә шундый савыт. Карагыз. Гади капкач. Матур. Хәзер эшләп карыйбыз. Бер әйбер. Менә без шунда ябыштырырга тиеш булабыз. Карбабайны. Шулап ябыштырырга кирәк. Мин белем, анда банка салабыз да, аннары су салабыз, аннары... Каян беләсең син бөтен әйберне, каян беләсең? Чөнки анда кибетләрдә сатыла. Яңа ел уенчыгы дим бит шуңа күрә дә. Менә шуны ясап карыйбыз, әйдә, барып чыгырмы икән, юкмы икән? Изелерме икән? Бик матур булды, миңа ошады бу.
Бізге мана шун ең бірінші қапқашқа ясысы болған, әйме? Астын. Ну, Яра. Яра. Бұлай да әйбет боларға тегіш қазір. Бұлай берсін. Міне, көрдіңіз ме шушындырақ? Ормада болды бұл. Қазір бізге саларға керек су. To'xta, sen durust yapmadın. Nishak? No, ishning kekiri qoldimi? Ha. Ellen ser ko'rasan sen. Xonada Yo'q, ol boshqacha yopilmay, negadir? yopilmay. Sen bo'ylab olsin. Hozir, qaraymiz. Oqmaymi? Vay. Motor. Motor, lekin Qorboboyga da yog'ishdan-da. Mana bunda bo'ron. Qarag'iz hali. Motor. Ham Qorboboy bosib turadi. Mana qor yog'i. Wow. Motor. Ber. Ko'rinami? Ko'rina. Nay. Hali. Ko'rganingizcha, bizga ortiq allani aybir kerak bo'lmadi. Qopqochli bir g'obg'adi. Bilakiygina shunday sovut, o'ta ko'rinmali bo'lirga tegish. U bizniki shoqmoq, u tugarak bo'lirga mumkin, aybi. Tugarak u. Tugarak bo'lsa, joylaraqtirdi hali. Mana shunday yaltirovoqlar, ular kibitda sotilar. Plastilin, Bıçak. suvda endi ham bitdi. Bu. Bunisi toqta bo'lirga mumkin, yoki qog'ozda o'ylarga mumkin. Qisqasi, mana hozir sizda shunday qishqi o'yinchiq yasay bilasiz. Яңа елда muğjizalar bular deb aytalar. Hoppa. Яңа ел булгач, eski яңа ел бәйрәме бар. Яңа ел бәйрәме бар. Eski яңа ел бәйрәмедә шулай ук бәйрәм. Син кар кызы, Әмин. Кыш бабай. Ләкин инде барысы да аңлаганнардыр, без шын Кыш бабай белән кар кызы Түгел. әйе, чөнки сакал да юк. Бияләйләрен дә юк. Һәм гомумән мин ничек Кыш бабай була алам инде, бит. Кыш бабай ул Кыш бабай. Аны бер кем дә алыштыра алмый. Без ярар Кыш бабай һәм кар кызы булып кыланырга уйладык. Әйдә без синең белән чираттагы бер уенга тукталып алыйк әле. Менә яңа ел бәйрәмендә яңа ел табыны бар. Монда кәрҗиндә хәрефләр язылган. Безгә чиратлашып хәзер синең белән тартып чыгарга кирәк шуннан хәрефләр һәм шул хәрефкә башланган нәрсә булырга мөмкин яңа ел табынында. Шуны әйтергә кирәк. Мәсәлән, әйдә мин башлыйм. Мин алдым бер кагазны һәм монда С хәрефе. С хәрефе салфет булырга тиешме? Яңа ел табынында. Булырга тиеш, булды. Менә С. Хәзер син? В. Яңа ел табыны. Вокал. Ничек? Вокал? Җырлаумы? Яңа елда. Вокал. Ансы Б. В. Юк, В. В хәрефенә бар әле бик тәмле бер салат. Ул чөгендердән ясала. Кызыл. Анда әле яшел борчак. Нәрсә дип атала ул? Мин беләм. Варенье. Юк, салат дим бит мин. Ну, яра. Вга бит варенье. Варенье ул кайнатма булай. Әтеге салатны искә төшерә алмадыңмы? Винегрет. Әйе, винегрет, дөрес. Минем иң яраткан салатларның берсе. З.
Z harfine Яңа ел табынында. Зинуровлар Яңа ел табынында. Зинуровлар булырга тиеш. Z. Булды? А. A harfi. Ашау. Булырга тиеш. Табындай ашау ярар. Яхшы, ашау. M. Яңа ел табынында булырга тиеш. Яңа ел табыны матур булырга тиеш. Ләкин biz бит нәрсә булырга тиеш дигән идек. М харфенә нәрсә бар икән? Макарон ярар. Әйдә. Әйдә хәзер нәрсә булырга тиеш түгел, мәсәлән. Әйе, А харфы булды бит инде. Әйдә, нәрсә булырга тиеш түгел? А булырга тиеш түгел. А. Ак төс булырга тиеш түгел. Нишләп? Чөнки Мәсәлән, берәр хайван булырга тиеш түгел, ак мәсәлән. төсне ашамыйлар. Ул зефир булса, ашыйлар. Ак төстә туңдырма булса, Ярар инде. Ак төс. Ак төс. ярар. Ак буяу дигән инде хит, буяу ашамыйлар. Һәм башкалар. Монда әле күрәсең, хәрефләр күп, һәм бу уенны берничә кеше рәхәтләнеп уйнарга мөмкин. Хәрефләрне кисеп куясыз да, ул яңа ел табыны белән бәйләргә мөмкин. Мөмкин тагын нәрсә? Өйдә нәрсә Бар. булырга тиеш, мәсәлән, әйбә, яисә нәрсә булырга тиеш түгел сорауны ике төрле итеп куярга мөмкин. Шуңа күрә рәхәтләнеп, әлеге уенны уйнарга сезгә дә без киңәш итәбез. Без ул кем? Каш бабай һәм Кар кызы. Biz davam итәбез. Интернет киңлекләрендә төрле лайфхаклар күзәтергә туры килә. Сез дә күрәсез инде аларны, бәлки эшләп тә карыйсыздыр. Менә бездә күрдек шундый бер видео. Анда ак кагаз битенә шәм белән рәсем ясадылар. Әйе, менә бу шәм. Шәм белән рәсем ясадылар да, һәм шул рәсемне аннары гуаш белән буядылар. Ул буяганнан соң матур рәсем килеп чыкты. Әйдә без дә эшләп карыйбыз. Менә син ал шәмне. Әйе, ал, сиңа да берәү бирдем бит. Һәм нинди дә булса рәсем яса. Нинди? Белмим, нинди анда теләсә нинди булырга мөмкин. Мин ясый башладым, мәсәлән. Нәрсә? Әйдә син берәр кар бөртеге мәсәлән ясарга мөмкин, зур кар бөртеге. Мин ясыйм, ясап карыйм шыршы. Мин дә шыршы уйлаган нәрсә. Уйламаган идең инде, аны ялганлама яме. Юк, син миннән сорадың үзең, әйт инде дип. Син әйткән булыр идең, мин шыршы дип. Мин белмим. Яса инде шыршалайса, ярар яса. Тукта, юк. Ау күрнәме монда? Кайда? Менә бит күренми, мин дә шуңа аптырыйм бит әле, ясап карыйм, бик әллә ни күренми әле ул. Менә монда ялтыраганыннан гына күренә. Күрнә, минеке күрнә. Юк, аның белән түгел, менә кырый белән ясарга. Менә шушы ак кырый белән. Менә шыршы шәйли аласызмы шушыннан? Әгәр шәйли аласыз икән, димәк, сезнең күзегез әйбәт күрә дигән сүз. Һәм сезгә табибка барырга кирәк түгел, күзлек кияргә кирәк түгел. Бу махсус сезнең күз күрүмегезне тикшерер өчен эшләнгән әйбер иде. Шуны онытмагыз. Бөтенләй безнең барып чыкмаган эксперимент түгел. Менә шыршы бар,
Йылдызы менә монда. Йылдызын да шәйлей алсагыз бигрәк әйбәт. Әгәр дә инде аскы уенчыкларны да күрә аласыз икән, сез бик үткен күзле кеше. Синең ничек хәлләр? Әйбәт. Уңышлар бармы? Әйе. Күренәмсең? Күренә. Синең кайсы якка ясалгансың чыршы? Булайга табамы? Юк, минем чыршы түгел бит. Ә нәрсә соң? Йолдыз. Я мындый. Мындый. Һәм ортада. Кыскасы, әгәр дә сез... Юк, не булай биреп куй. Ә, булаймы? Әйе. Әгәр дә сез бу рәсемдә йылдыз шәйлей аласыз икән, димәк, сезнең фантазиягыз белән бик әйбәт. Ау? Ясап бетермәдем әле. Бетмәдем ни әле. Башта олысы юк, хәзер кичкенәсе дә юкка чыкты. Зифа, кайда син? Бу! Аждаха килә! Аждаха, каршы алыгыз! Безнең 2024 ел ул Аждаха елы. Димәк, менә сезнең каршыгызда аждаха һәм сезгә әлеге аждаха бар тик бәхет, шатлык, саулык, сәламәтлек, уңышлар, яхшы билгеләр, тәркемнәргә тәртип җитеп бетми, тәртип. Синдә сана, әйдә, нәрсәләр алып килсен тагын? Яхшы теләкләр. Кыш бабай матур, әйбәт бүләкләр, әйбәт тәмле һәм матур бүләкләр алып килсен. Аларны алып килделәр бит инде. Тагын нәрсәләр телисең? Безнең телевизор караучыларга. Сәламәтлек. Әйе. Тагын нәрсәләр? Укуда. Бишлеләр. Теләгән әйберләрне алып бирсеннәрме, юкмы? Әйе. Бүтән әйберендәме? Мәсәлән, ул тели икән анда машина. Шын машина. Нинди бала? Бәләкәй? Бый? Менә мәсәлән, синең яшьтәге бала. Аңа бит машина алып биреп булмый бит инде. Була? Аннары иркәләнә бит ул. Юкмы? Аннары бит акчалары бит әтияне. Ул турыда да уйланырсыннар, әйме? Дөрес бүләк сорарга өйрәнсеннәр, дөрес бүләк сорасыннар. Һәм әлбәттә инде әти һәм мин тапшыруы белән бергә булырга язсын. Рәхмәт безнең белән булганыгыз өчен. Сезнең белән Зифа Зиннурова һәм Аждаха. Һәм кем булды Зифа Зиннурова белән? Зөлфә Зиннурова. Әйе, сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр.